Біз яна тура эфирда 20 июньда Торатау конгресс холлында башкорт теле яңа караш проектының сираттагы сыгарылышы планлаштырылган, телебезде үстерүгә һәм популярлаштыруга багышланган Сара үзенчәлекләрен студиябыз кунактары башкорт телен хаклау һәм үстерү фонды комьюнити менеджеры Гүзәлия Ишмурат кызы Исхакова һәм фрилансер Айгиз Кунафин. Һаумагыз. Әлбәттә, без ихласынан сәламләй, шулай башкорт теле яңа караш проектының үзенчәлекләренә тукталып үтә. Гүзәлия Ишмурат кызы. Башкорт телен хаклау һәм үстерү фонды тарафынан үткәрелгән был Сара башкорт телен заманса кимәлгә сыгарырга ярдәм итүче проекттар менән таныштыра һәм уларды таныштыру өчен безнең максатыбыз улар менән таныштыру. Шул проекттар менән. Айгиз беләвитендә әле һоңга 1-2 айда даими рәвештә безнең студиябызның кунагы булды. Common Voice проекты белән шулай бит. Һәм әле улай гына түгел, бер генә проект түгел, башка төрле проекттар менән дә янып киеврәгә туларак хиләл үзегезнең эш мәкале тора. Бына әйтеп үттеләр, ел һайын теге яңа проекттар килеп сыгып тора. Әмма бына мин ошо үзебезнең теге Common Voice буенча проектты башлагандан соң специалистлардан китмәвен күрдем. Һәм бына курултай ярдәмендә инде без айтишникларны йөргә булдык. Чөнки кызык проекттар, кирәкле проекттар бик күп, әмма безгә специалистлар әз. Специалистлар күбрәк кирәк инде. Шунлыктан безнең төп максат булган специалистларны үзебезгә ялеп итү һәм дә студентларны, укучыларны әзерләп, улардан һәйбәт яңа специалистлар эшләү инде. Менә яңарак һезнең коллегалар әйтеп үтеп киттеләр, айтишникларның акчалары күп, уларның зарплаталары күп ди. Шуга менә теге буласак студентларны был IT направлениягә сакырам инде килүләрне. Һәм безгә безнең менән аралашуга сакырам. Әйдәгез әле узган елларда оештырылган тагы нинди проекттарды хәтергә төшереп үтә аласыз ошо хакта? Был Сара 3нче тапкыр үтә. Елына ярты елга бер тапкыр. Беренче тапкыр үткәргәндә инде без фонд үзе эшләгән проекттарды презентациялак. Хәзер без башка проекттарды ла презентацияларга әзербез инде презентациялайбыз. 20 июнь конгресс холлда үтәсәк Сара секторында был 7 проект каралган. 7 проект был проекттар граждандар җәмгыятенә ярдәм итү фонды ярдәмендә Башкортстан Республикасы башлыгы гранты акчасына тормышка ашырыла инде. 7 проект беттек, ниндерек проекттар? Унда әлбәттә Айгиз белән катнашасак, һәр үҙен генә һөйләр, тагын ниндерек проекттар бар? 7 проекттың 6-һы шул грант ярдәмендә тормышка ашырыла бит инде. Айгиз ул җәмгыять башлангысында үз проектын тәкъдим итәсәк. Телде башкорт телен популярлаштыру буенча һөйләгәндә белем бирү системаһы иң төп урыннардан берен алып тора бит инде. Булында Рами Гарипов исемендәге Беренче башкорт гимназияһы 2 проект тәкъдим итәсәк, ул беренче плюс төбәк арабалар проекты һәм туган тел, туган ил проекты. Шулай ук Ишембай калаһының 4нче дөйем белем бирү мәктәбе туган телләр укытучылар ассоциациясы менән берлектә билим ал дигән проекттарын тәкъдим итәсәк. Бу шулай ук мәктәпкә яшьтәге балалар өчен дә проекттар каралган. Ул Рузилә фамилияның юк, Кинябулатова. Рузилә Кинябулатованың балалар проекты һәм Милли мәгариф буенча ресурс үзәгенең туган тел порталы проекттары буласак. Башкорт телен цифрлаштыру Хунгарала бик үсешә һәм шул цифрлаштыру буенча Айнур Хайбуллиндың һәм Айгиз Кунафиндың проекттары тәкъдим ителәсәк. Был һанап үтелгән проекттар барыһы башкорт телен өйрәтү, өйрәнү, үстерү, уны һаклауда ярдәм итүче проекттарга каралһа, башкорт телен үстерү һәм һаклау фонды тарафынан республика блок-тур проекты катнашасак, үзенең презентацияны тәкъдим итәсәк, был проект ул республикабызның матурлыгын күрһәтү уның төп максаты булып тора инде. Айгиз, үзегезнең проектыгыз ошо 20 июньдә
презентацияласа проекты туранда тулырак һөйләгез әле. Бында ике проект була. Береһе Common Voice буенча, уныһы телмәрдә цифрлаштыру буенча, буның сыгыш җиһанның битендә. Һәм дә быны минең генә проект әйтеп булмай, чөнки бында безнең җәмәгать катнашты, әүдем катнашты. Һәм улар ярдәме булмаһа, бу проект килеп сыкмас инде. Икенчесе инде башкорт телмәренең синтезаторын эшләү. Бу проект менә безнең ашарла Алла бирһә килеп сыгасак. Нинди проект? Синтезаторда онда бер генә кешенең тавышы языла, һәм дә шул кешенең тавышына охшатып компьютерлардан һөйләшергә өйрәнергә тиеш инде. Һәм дә бу безнең теге тәүге опыт булгас, бәлки әллә ни матур килеп сыкмас, әмма безнең менә бу теге айтишникларның теге альфа, бета дигән версиялар булырга тиеш программаларның, шуга без бында теге бөтә экспериментларда куеп сыгабыз. Һәм дә азактан теге планлаштырылган теге балаларның, кызларның, егетләрнең, олларның тавышларын яздырып, төрле синтезаторлар эшләргә. Менә әле башкорт теле яңа караш дигән проект әле үсенсегә узгарыла битендә. Әгәр син әле быел беренчегә шунда килеп кушылдың, һәм һинелә без менә яңа кыш айдарында гына белеп калдык битендә безнең башкорт программист айтишнигы бар икән дип. Быгаса кайда йөрнең һәм һинең күк менә күренмәй, ишетелмәйрәк яткан егетләр, кызлар, нисен улар үзләре турында иртәрәк хәбәр итмәйләр. Әгәр айтишниклар менә Өфләгә, Башкортстандагы айтишниклар теге бер-берен беләләр, без бер-беребезне беләбез. Ул яктан теге һез безне белмәү, ул бәлкем теге Безнең проблема. Ул безнең проблемагадыр, чөнки проектлар буенча шул ук әйтәйек, IT буенча безнең ковид вакытында ла теге сайт булды. Унда теге балалар катнаштылар. Һәм нисек бундай кешеләрне табарга, һәм нисек бер-беребезне ялп итәргә. Беренчедән һәр бере урында ултырып эшләй, шунлыктан да бер-берен белмәү мөмкин. Шуга менә әйтеп үтүемчә, курылтайда йыйган айтишниклар да без бергә йыйык. Бunda башкорт телен, башкорт халкына ярдәм итәргә, Башкортстандагы халыкларга ярдәм итүгә юнәлештәр буласак, һәм дә бunda төрле проектлар, бunda башкортларны гына сакырмайм, башка халыкны да программистларын, айтишникларын көтеп алабыз инде. Һәм дә үземә килгәндә мин кайда эшләйм? Мин үзем фрилансер, мин сителләр белән эшләйм, чөнки унда эш хакы күбрәк. Һәм дә менә шул яктан да теге минең теге үземнең теге ярты вакыт эш көнемнең ярты вакытын мин бушындай төрле эшләргә бүлә алам инде. 20 июньдә Торатау конгресс холлында узасак сара ниндәйрәк форматта узды? Был сара онлайн һәм офлайн форматта узасак. БСТ каналында, YouTube, социаль селтәрдәрдә һез безгә кушыла алаһыгыз. Тура эфирда барасак. Һәм әйткәндәй, ул бит якшәмбе, 20 июнь сәгать 6 белән 7 арасында тура эфирда мотлак рәвештә карарга онытмагыз. Һәм шуны әйтергә кирәк, хөрмәтле дуслар, әгәр дә һез үзегез әле Айгиз Кунафинның әйтүенчә, замана технологиялары менән һин дип өндәшәгез икән, димәк, һезгә менә Айгизләр табырга һәм һин социаль селтәрдә Common Voice сәхифәне Айгиз Кунафин төбәделәр. Айгиз Кунафин дип дәргә була. Һәм әле һез менә ошо бөтен дөнья башкортлар курултай инициативаһы менән дә йыла башланыгыз бит инде. Яшьтәр киләме, ул бармы? Килеп сыгалармы? Бында бuna сакырга теге айтишникларны без сакырып турабыз. Сакырып турабыз дип беренче йыйын булды инде. Хәзер менә бераздан икенче йыйын булырга тиеш. Бында без айтишникларны гына сакырмабыз, чөнки айтишникларга проблемаларны иткергә кирәк. Шунлыктан безнең ярты айтишниклар, ярты теге кемдер проблеманы күрә белә, иткерә белә, шундай кешеләрне сакырабыз инде. Шуга әгәр дә ул яктан да теге күрә беләгез икән проблеманы, һез дә килә аласыз, миңа яза аласыз, мин һезне сакыра алам. Һезгә алып барган эшләрегездә уңышлар теләйбез. Рәхмәт килгәнегезгә. Безнең менән студияда кунакта башкорт телен һаклау һәм үстерү фонды белгесе Гүзәлия Исхакова һәм фрилансер Айгиз Кунафин булды.